Сәлем дуслар, Қазан қайны подкастының 11-ші шығарылышы һәм мында студияда гадәттәгечә без Радиф белән һәм Рамил Чаллы Агди. Қайна Қазан, Қайна Қазан. Қайна Қазан, Қайна Қазан, Қайна Қазан, Қайна Қазан. Әйе. Рамил, біз сені әзгіне таныштырып кеттік. Подкаст нәрсе екенін ол танышты білмеген еді. Татарша подкаст нәрсе екен ол. Шаллыда подкасттар тыңламайлар. Қарау чисто камераға қарай, бізге вообще құрамын. Айтырғанда, біздің тамашашысына. Жоқ, вообще Рамил ол алдында микрофон болса, ол шитке қарамай, ол өлей қазір кішілер жиыла, һәм аларға нәрседір сөйләргә керек. Что-то аз кіші келді дейді. Егітлер, сіз вообще как выживаете? Рамилні біз шақырдық фоновый тігі комедияларда бола бейді. Ха-ха-ха-ха күлелер. Шул фоновый күлі болар. Һәм бірінші хабар Кремль Ярбуе набережная, Кремлевская набережная. Аның бренді. Шунда болашақ фестиваль «Мозаика культуры». Ничек была мозаика татарша? Аның, кстати, не бар иде тәржімесі. Мен хатırlamıyorum. Мәдениет шек-шегі. Мозаика. Ярар. Шундайрақ. Һәм аптырамағыз болашағында парад. Парад. Национальных костюмов только, Рамиль. Не то, что сим подумал. Бию мастер-класслары, этномаркет, концерт, һәм мода күрсәтәләр. Бу ассамблея бар бит, халыклар ассамблеясы. Алар яшьләре хәбәр итә бу. Һәм мин үзем дә катнашканым бар бу шарада, фестивальдә. Юк, киеп түгел. Ат киемендә. Ул беләсезме? Типа пешен базары, только менә күп халыкларны җыйганнар, һәм ул шундый безнең кебек теге ламповый сообществолар белән эшләнми, ә менә төрле автономиялар киләләр. Аңлашылайым. Ул әзрәк беренче елдан ук ничектер начар китте, дөресен әйткәндә. Анда кеше җыелмады. Беренче елны кызлар гына барганнар иде. Кремлевская набережная. Шуннан соң бер елны мин катнаштым не янда, Чашы янында. Һәм Шул вакытта әлбәттә күп кеше җыелды. И анда Газмановка килде. Газманов килде. Миллион кеше. Ә Мозаика мозаика культурага особо килмәде. Ничектер менә ул өстән төшерелгән әйбер кебек тоелды. Әлбәттә инде. Әйе. Һәм бу ел 21 сентябрьдә булачак. Минем туган көндә. Һәм сизелә шундый тренд. Башта белмим син булдымы, юкмы, булдыгызмы сез милли кием көне? Әйе, булды. 27 августта булган иде ул Кирмәндә. Кирмәндә. Әйе, шулай. Син булдымы анда? Ишеткән бар минем. Вакытта куйды барга. Әйе. Ә монда модный подкаст. Я мен аңладым, анда беләсезме, мин аңлыйм. Гадәттә менә бу шул халыклар дуслыгы безне бит, ничектер менә без үзебез чыгабыз да үзебезне күрсәтәбез. Булай типа юк анда татарлар кем белән дуслашып, типа әйтмиләр, без ничек кем белән дуслашып. Безнең чарада булай да рус теле яңгыр инде. Без әйтәбез, бу бит рус һәм татар мәдәниятен берләшү турында торган шара. Ә булар башка халыклар, мәсәлән, тирәли халыклар, алар нигә менә бергә җыелышып, шундый дуслык темасына, ягъни дуслыкта бөтен шундый теге, ничек дә идентичность югала кебек. Ул шундый просто халыклар. Без бик төрле, һәм ничектер менә шуңа күрә, күрсәтәбез күп төрлелек турында. Бездә әйбер шундый гиләтер. Бездә күп халыклар яши. Конкретно халыклар түгел, нидер шул зур менә шундый теге, белмим анда, үрмә күч. Букет, короче. Букет шундый. Ишеда анда нидер чәчәкләр, мин исемнәрен белмим, анда берегез барыгыз да барсына бирегез. Букет матур бит. Ул шундый показ өчен. Вот шуңа күрә мин белмим. Һәм гомумән мин аңламыйм, нигә һәр вакытта да халыкларга үзләренең дуслыгын ничектер вообще күрсәтергә кирәк. Әгәр дә сугышмыйлар икән инде, дус дигән сүз бит. Бу союз совет заманасы шундый теге Шаукымы. Шаукымы яхысы. Рамил белән сиңа бир. Беренчедән инде исәнмесез, мин монда беренче тапкыр тавышны чыгарайм. Бу бит инде подкаст, менә мәсәлән мин подкастларны карамыйм, мин аларны тыңлыйм, теге посуда жуганда анда, ашларга пешергәндә. Һәм инде менә бу подкастны дагы тыңларлар дип уйлыйм кешеләр. Һәм инде менә дуслык турында, шул халыклар дуслыгы турында Уйлар юк. Кисегез. Бар уйлар, менә алар менә үзеңнең ниндидер костюмнарын киеп теге, элекке борынгы костюмнарын киеп чыгып, ниндидер мозаика ясалар, әйме? Мозаика ниндидер. Алар юк, алар анда саталар. Мозаика дигән сүз ул теге бренд, ничектер. Юк, мозаика просто исеме генә инде. Әйе, бренд фестивальнең исеме. Минемчә, ул менә борынгы теге костюмнар, әйме, ул ниндидер теге рудимент сыман бара. Беләсеңме? Менә
теге кешеләр аңа ничектер тотынып калып, теге без бит бердәм, без бит үзебезнең телебезне яратабыз, без там башкортлар, без татарлар, без удмуртлар, без чувашлар дип кычкырган сыман тоела минем өчен. Кызык бу жерде қазір Менә шул бәйрәм булса, әмма анда бер нинди костюм булмаса. Ну, то есть чыга кеше, мин чуваш. Ну, сез бит джинсы кигәнсез, күлмәк кигәнсез, что мен это чуваш. менә шулай булса, ул сизелмәйме, ләкин менә монда ничектер барыбер теге яшьләрчә эшләргә кирәк. Белмим. Без кайын бирик ултыр. Рейв, менә ниндидер Без чуваш. 40-ка җитәбез инде хәзер. Чуваш теге рок группасы, теге чувашча җырлый чыкты. Шул мозаикага. Анарасын удмуртлардан чыгалар, белмим анда кемнәр там. Брейк-дансерлар удмуртча. Ну, вот син кара, син бу получается, бу синең теге аларның мәдәният күрсәтмиләр, просто алар Көнбатыштагы булган әйберне алдылар да, и вот күрсәтәләр сиңа. Брейк-данс ул кылваш түгел. Ну, то есть рок. Билер бит әле егетләр теге брейк-данс татар киемнәрендә. Вообще пошлык. Ну, то есть на самом деле бу шулай бер без әйтәбез, заманча ул качан менә качан булырга тиеш мисәлән рок, яисә хип-хоп. Заманча түгел инде хип-хоп. Ну, то есть без в принципе шулай әйтәр. Менә карагыз, без кайдан алда Көнбатыштан алдык әйберне, һәм күчерәбез. Нигә мисәлән булмасын, тогда белмим анда Төркиядә булган белмим вот милли музыка хәзерге вакытта. Белмим анда шундый музыка булмасын дим. Дикченки кубазасын төрки музыкасын әйтәсен, бу Төркиядә язылган, әйме? Төркиянеке. Һәм ул хәзерге вакытта бара. Син берничектән искелеген сизмисең дигәндә. Бездә вот яисә костюмнар киябез, яисә менә без ниндидер берне алабыз да күчерәбез. Безнең булсын джаз. Вот татарча джаз бу инде зауклы, бер кызык кешегә кызытырга уят түгел. Кара әле монда вообще синең сүздән ничектер кимсенү бар шулай бит. Типа синең мәдәният ул ниндидер полноценный әйбер түгел, а всегда, ну хотя мәдәният шундай әйбер заимствование. Юк, мен алым заимствование, ничектер менә юк шундай бик каты эзләнү. Мен әйтәм вот син әйтеп бит уен төркемен кыстырт дип инде. Мен соң вот узган атнаны бардым Ширәккүлгә, анда Мариэлдан уен исемле төркем чыгыш ясады, шундай квартет. Аларны башта әйттеләр, что алар гранж уйлыйлар. Ну, мен таптым фотоларны, чынлап шундай җегетләр, сакаллы. Алар чыктылар, алар уйный башлар шундай бераз хип-хопка ашаган, бераз шундай теге милли инструментлары белән теге бар итен волынкалары белән. Җут алар шундай бик иркен үзен тоталар, һәм моны әйтеп булмый кайдан бу музыка дип сөйткәндә. Ушыктыр вот мин монда күрдем Марилар икәнлеген. Ләкин булмады чөнки без алдык менә бу музыканы, ну без яраткан музыканы, белмим анда хип-хопны. Һәм монда куштырдык телне. Һәм менә сезгә хоп, а бу ничектер менә табигый рәвештә мин күрә идем, кайда алар яшиләр. Күренә иде, что алар бераз гаповаты шундай егетләр, шундай үз сүз белән инде. Алар шундай расслабонишлар ишетеп, анда кеше утыра бит паркта гадәттәгечә теге опалар, анда ничендер кичкенә балалар, и вот шул уен шундай чыгыш ясыянда, типа. Рамил карале, ниндидер сакаллы. Рамил реально кирәкме күрсәтергә, типа халыклар алар дус, типа шундай менә алар. Кулга кул тотынышканнар. Ну, монда сорау кемгә күрсәтергә моны? Без моны кемгә күрсәтәбез? Менә без халыклар дус. Без кемгә Трампка күрсәтәбез моны кемгә? Бәлки. Нигә юк? Без моны Путинга Donald, if you're watching this, send us money. Кем өчен без дус? Безнең әбиләр өченме теге безнең өчен теге рәнҗеп йөргән, безнең әти-әниләр өчен күрсәтәбезме? Үзебез монда Бергә кирәк, кем өчен без үзебезнең дуслыкны күрсәтәбез. Барыбер әзрәк теге мәҗлесләрне кешеләр яраталар бит инде, Сабантуй булмаса да, ну Сабантуйны барысы да ярата, әйме? Монда да шиклетез. Монда да мәҗлес бит инде. Мәҗлес бит инде барыбер киенеп чыгып анда нәрсәдер ашап, чәй эчеп, кемдер КамАЗ артында анда аракы эчә. Сабантуйда. КамАЗ артында. Сушалы темасы көтелде. Рамил шайтаннары чыга башлады. Минем өчен Сабантуйда булсагыз шалыда, Рамилнең кая икәнен беләсез. Тәбриз белән Рәдиф герсә татар Сабантуйларында булмаган кебек. Юк. КамАЗ артында Корамадыгыз бер кайчан да, әйме? Без анда аракы эчкәне без юк просто. Безнең авылда вообще КамАЗ юк. Анда карарга гына. КамАЗлар юк иде. Шул гына. Безнең КамАЗның тентын булай торып башлар иде. Һәм инде ул сәхнә. КамАЗның кузовында анда, мәсәлән, Гөлдәния Хайруллина җырлый. Үтер әле яннарыма сакла башта. Үтер әле.
КамАЗ ортында андай это бик күп мемнар болачак бу YouTube. Яхшы. КамАЗ Кара әле, сухариларын тудырып. гомумән менә бу милли кием темасы минемчә күп тапкыр аның янына килеп карыйлар, популярлаштыру буенча. Ләкин ничектер нитә алмыйлар аны. Раскручивать итә. Юк, Заманштарилар мыжым. заманлаштыру турында түгел. Штуру туны түгел монда. Юк, кара, юк. Татарча өйрәнәм сөйләшергә. Бу Иренем 30 минут вакытындамы? Карагыз әле, юк, Гажда. чынлап та аның янына килеп карыйлар. Ләкин милли киемне киеп чыгу, ничектер кидертеп чыгару кешене килеп чыкмый. Урамга чыкмый кеше. Егетләр, менә милли теге татарча нижний бельенчик була әле. Эчке кием. Ичке кием. Милли ичке кием буламы менә татарларда Микрофонга мәсәлән. җитәр. Ну мен нервничать башладым шундый тема. Менә Милли татарларда юк, милли юк. индер, ну теге Ну, гуман ыштан ул безне татар киеме. Булай булгач инде. Шуны бызга. мәсәлән анда белмим ниндидер чәчәк анда матур. Димәк, шундый ниндидер хайп кирәк. Юк, хайп түгел. Кара, просто кеше Хайп кирәк, нинди әлбәттә. кеше гадәттә кие. Ну, миңа ну, вот, әгәр дә син үзең үзлектән киесең ул киемне һәм чыгасың урамга. Бу кызык. Син үзең кайда анда син сандыгында ята ул, син елына бер тапкыр чыгарасың да киесең, барасың эшкә. Юк, бар бит мәсәлән, Бу кызык бер. Австриядә типы анда, мәсәлән, типы түгел инде, Австриядә кыр бәйрәме бар, безнең Сабан туйга охшаган. Алар үзләренең шкафында 100 ел эленеп торган, әле әбиләре кигән, милли киемне кияләр, Ну, бусы кызык булыр иде. кызлар инде. Әйе. Малайлар. И шуны киеп чыгалар. Менә аларның анда Winner Vision ничектер атала ул. Ну, Ну. Белмим, Ичке ничек киемнәрне. менә бездә бит андай әйбер Андай юк, юк. андай культура юк. Пишәм базарында анда бит менә матур татарча әйберләр саталар, теге заманча менә мәсәлән без барып кайттык, менә хатын белән аңа ашадан да ниндидер кофточка анда мәсәлән ниндидер аяк кием, ну заманча ясыйлар. А менә икенче милләтләр без әйткән инде. Ясыйлар. Теге Аларда да дуслык бар. күрсәтеп Аларда да торган. бар. Аларның бармы андай әйберләр? Бар. Бар. Удмуртларда бар, Удмуртларда шушларда Менә бар. шундай әйберләргә Вера- басым бар. Ну, мисән Вера Кажеман ул үзе шундый теге бөтен Шундай бөтен киемнәре әйберләргә модадан. басым ясарга кирәк дип. Чөтө без бик Әйе, озак сөйләдек. озак сөйләдек, мозаика. Әйе. Әйдәгез, Мини киләсе юбка кирәк ясарга. Том Сойер Татарча. Фест Әйе. башланды. Башланды дип ул бетә Тәмамлана. 20 тәмамлана 21 сентябрь. Сезон айы. Том Сойер Фестны ишеткәне бармы Рамесин? Әйе. Йортларны буйлар. Юк, китап түгел. Фин. Юк, китабы турында түгел. Әйе, йортларны быйлар матурлаштыралар. Моторлаштыр. Теге сәдәфләр өчен ниндидер үлгән кумак анда өчен юк. Әйе, шул. Ну, китабында шулай иде. А монда нәрсә өчен дип Yok, сорыйм. просто Тықыраз. Казанда бар инде Tom Sawyer Fest. Исемне, кстати, бу бар күп кеше белмәйләр. Tom Sawyer Fest ул 4нче сезон бара. Ягъни кеше инде йортта яшәгән, агач йортта инде ул заявка гариза яза инде. Минем үземнең акчам җитми, әмма минем өем бик борынгы, мин бәлки булышыгыз миңа яңартырга инде миндә. Әмма һаманда төрле теге Волонтерлар. компаниялар кушыла. Ягъни кемдер буяу бирә. Спонсорлар. Кемдер права бирә һәм башка. Менә мәсәлән, минем йортым Сорман районында, Искеймен авылы. Юк, бу Моннан шәһәр ул- фестивале. 207. Yok, sen ну xara Алар киләләрме, мин заявка бирсәм? Сиңа килмәләр, син үзең барга тиеш анда. Син бит авылың. Мин үзем барга. Ну син үзең эштәргә тиеш Кара. айберне. Ага. Я, кстати, бу елны кайдыр бар инде авыл, аның исемен мин уныттым инде. Кстати, прямо авылда җыелдылар да инде бер борынгы, бер 30нчы ел, ну кайсыда елда төзелгән йортны шулай яңарттылар. Ну ягъни булай инде аны. Авылда да була. Әйе булады. То есть Ну, карагыз, безнең хәзер димәк гаризалар ачыла. әйе. Инде әле генә бетә бит инде. Ну, анда 21 күп юк. сентябрь нәрсә була анда? Ну анда ябылу. Синең туган көнең. Юк, аннан кала әле. Том Сойер Фест волонтерлары бәйрәм итә үзенчә. Бәйрәм итәләр. Ничек рәдиф? Кара, ну, белмим, анда безнең берничә идея иде. В общем, хәзерге соңгы йортларын аның атала профессор Бргородский йорты, Волков урамында тора, ул шундый зур 3 катлы, ну, бик зур йорт инде, сенкәндә. Һәм анда ул ОКН, ягъни ул теге объект охранный памятник инде, һәйкәл. Окей. ОКН. Шуңа күрә аны... Милиция. Ой, господи. Уянды. Юмора. Әкрен генә уяна шундый. Нәрсә анда ОКН.
Менің сұрау бар. директора тоқта енді тыңла кішкене һәм алар ойлады мен үшін біз бірдік чердакка анда таптық біріншіден көп журналдар екінші таптық нидер рәсемнәр бұл йортта демек рәсем ясады шуңа күрә без шул рәсемнәрне чыгарабыз күргәзмә итеп тәкъдим ясадым инде һәм шундый бар идея шул йортта нидер бер пианист яшәгән икән һәм аның ноталарын чыгарып шул музыка уйнарга инде ягъни ничектер Бу ишек алдында буламы? ишек алдында Волкова урамы. чөнки Волкова урамы шундый бит кызык ул була. Бұл йортқа шенкенде бір 150 елдер инде, анда күпнеше нәсел яшәгән һәм Буын шул вакытта булган ул вакытта булган әле теге үй җиһазлары сакланган да шкафлар, көзгеләр һәм фәлән. Бик шундый бик кызык йорт. Интерьерда. Анда керәсең дә бик шок катасың дисәң. Ну, Шкафта скелетлар. Без карамадык бәлки. Менә егетләр, татарларның өйләре әйме. Алар һәр вакыт матур ничектер. Менә сары, зәңгәр, яшел, буяулар белән буялар матур. Ну, Том Сойер фест кирәкми татарларга. Ну, чыннан да. Татар авылларында. Менә сарайлар, әйме, лапаслар, алар һәр вакыт бер төстә, әйме, шун ничек төсә ватыла әле менә бу шторысыман теге серый төстә, әйме. Соры төстә һәр вакыт. Менә шул Том Сойер фестны сарайларга ясарга кирәк. Бүтән татар авылларында ниндер Казаннан бармаска, кешеләргә әйтергә кирәк. Кешеләр, авылдашлар, нишләп сезнең авылда мал тоталар менә? Сарайларыгыз шундый матур түгел. Лапасларыгыз сары. Лапаслар да юк инде. Ишәләр хәзер. Хәзер кеше тотмый бит инде. Мал тотмый бит хәзер. Казан янында шулай икән. Юк, кара, ну, чынлап та аның ниндидер теге. Юк, понимаешь, безнең бер идеясы бар иде, без буяган идек бер татар бисәсе йортны, Хәсим әйтте, ничек инде ул? Ну, ничек инде кеше үзе чыкмаган да буямаган бер тапкырда, чөнки шиктер безнең менталитетта, ну, шуңа да урыс хатын ясаган да. Юк, ул урыс түгел, ул вообще. Аларның буявы булмаган. Бәлки шәһәрдә кеше яшәгәч, бәлки башка чан кеше карый. Юк, менә нәрсә аптыраткан иде, Рамил, менә без буядык бер йортны һәм анда яшәгән гаилә теге буйсын һәм аңлашыла, алар күп манда яшиләр, шул кадәр буялмаган йорт. Ну, елына хотя бы бер тапкыр буйсын бит инде йортны, юкмы? Краска булса. Ну, ничек инде буяу. Мин уйладым, ладно, олы кешеләрдер, да? Бәлки аларның көчләре җитмәгәндер. Икенче йортта шулай иде бит. Олырак кешеләр. Бәлки аларның аллергия краскага. Алар буйлар и алар әйтерләр безгә буямагыз дип. Бик шатланганнар. Һәм миңа иң кызыгы, без ишек алдында да әзерләнәбез. Ишега бер малай, миннән бер 5 яшькә генә яшьрәк, то есть дәрте. То есть аңа 15? Примерно. 15 плюс. Син яраткан канал. 15 плюс 10 та ярар. Һәм ул чыга и анда үз эшләре белән китеп бара. Мин үлем, әгәр дә синең җитлеккән малаең бар икән. Син бит инде аны өйрәтәсең бит инде кулга инструмент тотырга анда. Том Сойер китабын укырга кирәк. Китап белән бергә моңлайнап да бар. Шул аптыраткан. Һәм акча бирергә кирәк. Бер заборны буядың 100 сум мәсәлән. Алар сразу уянып китәләр. Менә минем авылда әйме. Менә шул Том Сойер фест проблемасы бер кайчанда булмады. Чөнки минем ятимнең гаражда берәр буяу булса әйме. Белмим, бер ләнди төс булса да, менә зәңгәр нинди генә төс булса да. Ниндидер матур түгел теге төс була бит инде ләнди төсләр әйме. Менә ул буяу бер кайчандагы менә бер атнадан загырак тормый иде. Менә әти сразу так берәр нәрсә буярга кирәк. Менә ишек алдында Рамил киләләр. Ишек алдында Рамил зәңгәр булып йөри. Бер нәрсә буялмаган булса, безнең машина бар иде. Беренче машина инде әле кайчанга теге списанныйны обратно теге алып теге восстановить итеп, шуны сверху буяп куйды бер тапкыр. Ни өчен Рамилнең күзлеге ак түгел, ә сары, беләсезме? Әти чыккан гаражга. Теге бер тапкыр Чаллыда, безнең, ну, Чаллы бит инде ак шәһәр шундый. Ну, барыбер инде матур шундый. Чаллы ак шәһәр? Саф. Ну, аны теге күпердән барганда, менә син кара шәһәргә ул шундый ак. Аны бер тапкыр шулай ук бый башладылар һәрбер йортны. Теге җете төсләргә. Әле инде төсләргә гармоничный түгел. Мин инде уйладым анда
Минем әтине эшкә алдылармы әллә? Администрация. Бөтен подвалдагы красканы чыгартканнар. Ярар, Рамил бөтен стендапның бөтен материалын сөйләп бирмә инде үзең. Һәм менә шушы фестивальгә бәйле Агахан, ничек ул? Агахан. Юк, ул безнең Пәйгамбәр галәйһиссәламның ну оныгы дип әйтик. Ничәнчедер буыны инде. Һәм аның шундый ул меценат, ул архитектурный ниндидер проектларга, ниләргә премия бүлеп бирәләр. Һәм Татарстанның менә шушы общественный пространстволарына, Җәмгыяви, белмәм, мәйданнар. Ну паркларга, менә бакчаларны үзгәртеп кырдылар. Шушы программасына дип аңладым инде. Шул премия эләккән. Ул шуңа менә монда килде, башкаларга да эләгә ул. Һәм бүлеп бирелә $116,000, ялгышмасам безгә эләгән дә. 116. Кеше саный башлады. $1,000. Бу 100 миллиондыр инде ул. Ну сез санамагыз, кеше санап бетерәм тиз генә. Һәм ну во-первых, мин аның турында беренче генә ишеткәнем түгел. Димәк, ул Том Сойер Фестка да барып килгән карабыймы бу фестивальне. Һәм бу кеше турында беләсезме кайчан ишеткән идем? Венада анда мөселман зиратын бит шулай ук үзгәртеп корганнар, мемориальный зонага әйләндергәннәр. Бу безнең бит инде күптәнге хыял, безнең татар бистәсендәге зиратны мемориальный зонага әйләндерү. Һәм аны без аналог кебек караган идек. Типа менә Венада да үзгәрткәннәр. Һәм монда язылган иде, һәм ул проект шул кадәр уңышлы булган. Һәм шушы Агаханның премиясын алган ул. И типа шундый сөйләшү бара иде инде үзара, менә бәлки булыр шундый көн, кайчан менә бу проектны да бирә алырбыз, менә шундый үрнәкләр бар. Менә шулай итеп кенә ишеткән идем, һәм интернетта карап укыган идем ул кеше турында. Хәзер инде ул менә Казанда Шаймиев белән бергә анда алар шушы премияларны өләштеләр. Ул минут баралар. Беләсезме, Сәмия, ну борчымай дөрес әйткәндә, мин уйлаган идем, бу акчаны ничектер тегенчекен дөрес рәвештә таратырга, аны бирергә кирәктер инде. Дөрес әйткәндә, ну күп җирләрдә безнең бит парклар юк, гомумән. Бәлки шулай дип. Ну чөнки ну мәсәлән минем балам яшәгән урында бер паркта юк анда хәзерге вакытта. Мин урам тәрәзәсенә карыйм, дуслык урамы. Аларның мәктәп каршында торгай иде. Анда овраг. Торгай юк, анда торгай анда һәр 6-нчы поликлиника. Теге Сталин заводында төзелгән ике катлы бина, аны хәзер җимерделәр тулысынча, анда хәзер пустырь тора. Мин карыйм аны, шундай бушлык. Мин уйлыйм, бик шәп булыр иде, мәсәлән, анда инде сквер төзергә. Һәм инде бөтен кеше әйтә, ну конечно, нинди сиңа сквер, тагын бер свечка куйырлар дип инде. Прямо минем каршыда. Һәм мин свечка. Ну теге зур гына бер күп катлы йорт, бер подъездлы, шундый. Человейник. Бердәм. Теге Екатеринбургтасыман дип торам. Бөтен җирдә. Ярар. Вот шуңа күрә, белмим, мин шундый проектларга бәлки, ну, кешедән сорарга ниһаять кайсы стрисез яңа парклар. Мәсәлән, типа төзекләндергә түгел. Яңасын төзергә, чөнки яңасы бик кыен бит аны Ну, кыен әлбәттә, ну, бер гафу итегез, ну, Кабан күлен тоже ничек төзүләр бит. Кем дә уйламады, что без анда йөрербез дип. Вот син йөридек инде. Бу юл янынан что син йөридең? Ну, бистә ягыннан йөридек. Бистә ягыннан, бу яктан бер кенә йөрмәдән, берничә шундый бик шундый тың гына бер кемгә кирәкме онрын инде, мәнчектер. Башлай җитте, төзүләр, һәм вакытта аны икенче этабы башлана бит, әйме? Мәсәлән, бар бит хәзерге вакытта, ну, шул күп кадәр шул ничәмә шундый бөтен компания төзиләр шул муравейклар, һәм бөтен җирне санда детская площадка куярга, шундый шәпелдәп нәрсәгә, әйме? Бәлки инде бер ничә айда төзелгән мәктәп, все яшәгез монда. Ну, гетто шулай инде. Вот. Нәтиҗәдә безне салат күпәрә барырга кирәк. Чөнки анда кеше бер кайда бара алмый, бер кайда җүнләп аралаша алмый. Алар яисә ишәр, яисә сугышалар. Төрлелек юк инде, әйме? Ну, Рамил син хәртыңлый да, ул вообще булар зажралися Казанда. Рамилне ни өчен чакырдык? Ул татарча КВН бар иде бит инде. Бар иде. Хәзер КВН дигәч, теге зашквар бит инде хәзер. Шуңа булар да шулай. Шуңа күрә аның яңа бренд туды. Әйдә Шаярт. Ну, менә бар украиннарныкы, казакларның бар Жайдарман. Казахстанда Жайдарман, Лига смеха. Украинада Лига смеха. Бездә ул хәзер атала Әйдә Шаярт. Әйдә Шаярт. Һәм мин уйлыйм, безнең подкастны тыңлаган кешеләр алар не в курсе. Ләкин инде ниндидер этаплары узып, хәзер аның ширек финалы булачак.
шерек Әй, Рамил просто гел шерек финал дигәч, теге минем башта калган ул. Шерек күлдә. Аның хэштегы булырга тиеш шерек Шерек финал. финал. Димәк, без нәрсә үзгәрде, Рамил? Нәрсә Вроде үзгәрде? шул КВН кебек тоела, юкмы? Үзгәрде бик күп әйберләре, форматы, географиясы, гел, ну теге концепциясы үзгәрде. Менә Татар КВН лигасы дип атала ул, аның тагын Әйдә Шаярт. Ул безнең яңа татарча юмористик продуктның исеме. Без аны Юк, концепты нәрсә белән аерыла? Без аннан уңышлы телевизион программа ясамакчы булабыз. Ну, беренчедән, Татар КВН лигасы ул Казанда үтә иде, бүтән командалар монда килеп уйныйлар иде. Хәзер без үзебез һәрбер районга барып, анда Командалар анда КВН мәктәбе үткәрәбез. Һәм инде уен үткәрәбез. Ну, кара, син әйтәсең, Шул КВН районда- мәктәбе. Алар, димәк, КВН хәзердәнәләр. Ну, КВН Ну, мәктәбе күрсәтәләр, дип в итоге атала инде КВН бит ул. инде. Атала КВН мәктәбе дип. Аның форматы менә мәсәлән, безнең сәхнәдә 5 кенә кеше уйный ала. Менә КВНда ул бит 20ләп басалар. Ә бездә менә бәләкәй генә сәхнә театр Кариевында, без аны оформление белән тагын да бизибез һәм тагын да аны Шертәбез. бәләкәйрәк ясыйбыз теге камералар өчен, теге камерность булыр өчен. Һәм инде 5 кеше һәм ну күрсәтәләр ниндидер чыгышлар там, сәламләү конкурсы, ниндидер импровизация конкурсы. Шулай ук безнең жюри әгъзалары алар теге өстәл ортында табличкалар белән утырмыйлар. Ә безнең ну шундый уңайлы гына креслолар, тәбрис син булдың бит инде. Ну, анда дизлайк, лайк куясың. Жюридә. Һәм инде менә шулай иттереп без төшерәбез хәзер Татарча Сез стандарт. районнарга йөрисезме? Кара, районнарга йөрисез. Бармы син районнарның типа аеруча бик шаяр. Бик шаян районнар. Яши бик үзенчәлекле районнар. Ну, без алабыз казахский юмор бар иде. Mesela казахлар алар үзенчәме. Украиннар башкача иде. Россиядә казах юморы ул бит вообще почти казах рэперлары кебек. Ой, шундай. Явление. Бармы шундай сине перспективный районнар? Бар. Һәрбер районда үзенең менталитеты бар бит инде. Аны беләсез. Балтач прикольный. Ну, һәм инде менә һәрбер районның үз менталитеты сизелә барыбер. Шаяртуда дагы сизелә. Мәсәлән, менә Балтачлар алар һәрвакыт ничектер креатив бит инде. Аннан берничә тонналган рэпер чыкты, әйме. Һәм инде менә Балтач командасы дагы безнең Берничә тонналган рэпер. Бер танылган. берничә Сәйер Инсаф, Карар, тагын берничәсе бар. тагын Ленар Яшин юк. Нурминский, Язылды. Ленар Яшин, этот еще Тифест. Һәм башка Рамилнең баҗайлары. Кемгә Татарча КВН-га киләчәк. бурычлы. Кара, Рамил, реклама гына яса, кайчан була Татарча КВН? Димәк, Әйдә Шаярт дип әйтегән. Әйдә Шаярт, ширек финал 25 сентябрь көнне Бу кайсы көн атна? Кариев театрында. 21-22. Шәршәмбе. Аңлашылды. Димәк, карагыз, соңгы хәбәр. Мин бу хәбәрне русча укыдым. Бик миңа шаян хәбәр булып тоелды. В эти игры играли наши предки. Татары возрождают исторический вид спорта аударыш. Бар программа Алгарыш, а монысы аударыш. И мы в Варском районе отпраздновали День коня. День коня. Аңладым, карабат. Бар день костюма, шул кием киясең. А син үз атың белән киясең, эшкә. Кыстырып Ну, киләсең. сен син бариста. Кафеда, ну, белсәң, белмим каенда. От белән киләсең, от кофе, Карагыз, беренчедән миңа аңлашылмый, ни өчен исемен тәрҗемә иткәннәр. День коня. День коня. Ну, бик сәер име. Ну, юк, от көне ул шулай калырга тиеш. День лошади. Типа, у нас будет праздник от көне. Сабан туйны бит тәрҗемә итмиләр. Баш көн. Типа, праздник Базар көне, от көне. поле. От көне. Базар көне, от көне. Рамил монда юморны аңламый өчен гетә. Һәр атна от көне. Вот вообще уже прям. Ну, дөресен әйткәндә, монда шундый энтузиастлар аны башлап җибәргән. Хәтерем Фәрит абый Бөгелмәдән ул. Ул татар атлары дигән шундый пароданы. Мен монда барыбер менә бераз нәрсә аңламыйм. От көне бәйрәм бит инде.
Тоқта, Ул- ул аңлатып көнне- тотайын, тотайын. ул көн ул от өченме, кеше өченме? Менә Хәзер анда аңлатам. отны ашылармы, жуалармы? Менә шундый сорау. Сорау бирелде. Жавап. Менә карагыз. Ашылармы, ашаталармы? Фәрит абый һәм тагын берничә шундый энтузиаст, алар татар атларын үрчетеп. Үрчетер, Хәзер алар берничә, ә ул атлар чыдам һәм алар ерак дистанцияга чабалар. То есть ипподромга баргачанда бит алар бер түгәрәк ясыйлар яисә бер икенендә, ә монда алар 100 километр чабалар. Орша кадәр. Арча 60 километр. Һәм кире. Һәм кире чабалар. Әйе, димәк алар шундый узак дистанция, алар чыдам булгач, менә ул чыдамлыгын алар шунда дәлиллиләр. Һәм димәк шуны карау, шу карыйлар һәм бүләклиләр кем җиңгән, шуларның бәйрәме. То есть алар юктан бар иттеләр. Юк, бу Татар соңлашылды. пародасы юк иде. Аударышны. Минемчә, Аударыш ул элекеге уен. Димәк, мин атта, син атта, Рамил понида. минемчә монда ниндидер Һәм без бер-беребезне аударырга тырышабыз. атлар өчен блаблакар ясарга кирәк. Менә алар 100 километр чабалар тегендә, монда Юк, ну это порожняком булай бит. Юк, әйтә, берәсме мин Менә тыр-тыр Әлмәткә кар барасы ясарга. килә, ләкин бик ашыкмыйм мин шул Һәм инде- белән барасым килә. Мин теге керәм шул приложениегә, тыр-тыр караймы? Тыр-тыр. Монда от шаллыга чаба, бер от шаллыга чаба. Ну ярый, Мамадышка 100 километр. Шул отка атланып, Так. Күңелсез булып китте. киттең Мамадышка, әйме? Барасың. Менә шундай от бер белән. ясарга кирәк. Аннары атка түлисең. Юк, аннары претензия язасың. Менә Ат көне. теге мин Юк, атка сине утыртмыйлар. мин кара ат сораган, Рамил. ат килгән инде. Парашюттан сикергәндә дә бит син инструктор белән сикерер идең. Шуңа монда да сине тагып куялар да. Менә булай торды. Әйе. Әйдә барышысы ул аркасында утыра, син күтендә утырасың. Атланып. Күтендә кемнең? Атны. Әйе. Атның күтендә можно. Ну, мин уйлыйм кызык тема, бездән чынлап та ерак ул. Дөресен әйткәндә, минем әти-әниләр белмим ничек, менә алар бик атларны яраталар. Без гел ипподромга йөри идек карарга. Бездә гел беләсме шундый мәзәкләр, анда әйтемнәр бар иде атка бәйле. Типа мәсәлән, Шәкүр караганда менә ат урлаган бу кеше белән типа ат урлап була. Без уже бу әйтемнәрне кулланмыйбыз, белмибез һәм ат белән ничектер бәйләнеш бездә юк. Ул Дөресен ат бит ул- әйткәндә, Фәрит абыйлар ул шундый энтузиаст кешеләр, алар ничектер шуңа ышанып, яңа ат пародасы үрчетеп, аны регистрация уздырып, әле бәйрәм Ну уздырып. кара, чөнки сен атны шәһәрдә тотып булмый бу, бер ул. Мин мискә Петербургта яшәгәндә кемдер атны тота иде, индер бер шул паркларда. ЖК Веснада була тотып. Вот, шундый паркларда тота иде ул, хәтта анда кеше килә иде, ничексез аны, ну тик бу шортлары уңайсыз бит инде, начар дип инде. Һәм бер әйбер. Һәм кеше хәзер вакытта атларны машиналарга алыштырды. Шуңа күрә бөтен шундый түрәләр шул машиналарда ыжгырып йөриләр инде, чөнки алар Барыбер бар инде. Әйе, бар инде. Ну, анда күренә бит инде, мәсәлән, ипподром. Гарәпләрнеке Хәтта кебек. ипподром безнеке хәзерге вакытта ул бит теге элек кеше йөри торган урын түгел, шундый мәсәлән шул түрәләр өчен шундый бик зауыклы бер урын кебек минем шәһәр ул. Ул Ипподром. шәһәрдән бераз читтәрәк тора инде, хәдер сөйткәндә. Кеше дә бик күп йөрмидер анда сөйткәндә. Элек мәсәлән ипподром теге Павлюхиннарны ашканда, кеше йөри анда гел шундый теге халык өчен ачык иде ул. Ну карале, Сабат инде мөришдә иде ул. Нигә инглизләр, ниләр, алар да бит шәһәрләрдә яшиләр. Ну барыбер ат культурасы бар аларда. Вот кайчан бездә атлар барлыкка килер, безнең ЖКларда булачак сиңа теге спальня, зал, гостиная һәм лошадь место булачак. Ну юк инде ипподром. Туктагыз, менә карагыз, егетләр, менә Җекай- от көне бар, әйме? Ул Иә. бит теге тоже борынгыдан килгән бәйрәм ниндер. От ул син әйткәнчә машина кебек. Башта теге атны алсаң, теге поджег сыман, теге алдың сыман, әйме? Синең атың бар. Ул теге шундый предмет для гордости иде. Җегетлек инде Әйе. билгесе. Менә ярый, атлар көне бар. Борынгы бәйрәм. Заманлаштырырга кирәк. Әйдәгез ясыйбыз машина көне. Теге һәрбер авылда, һәрбер районда һәрбер кеше үзенең иң текә машинасын алып килеп күрсәтә теге. Бар бит инде андый бәйрәм, Сабантуй, точно. Бөтен кеше, КамАЗ бөтен кеше үзенең машинасын килеп теге. Алдым әле менә. Машина. Мин теге дөресен күршедән әйткәндә мин әйбәтрәк. ерак андай берләрен. Чөнки мин сәпиттә. Машина көнеме? Мин сәпиттә. Сәпит көне. Сәпит көне әйбәт, әйе. Кстати, андай тоже бар әйбәт. Сәпит көне бар. Сәпит төне Юк, бар. кара, ну просто анда ул просто машина алып килмисең бит син, яисә атны, яисә сәбит. Син аны карыйсың,
Ну кіші неше нешең Ай, қойта. ай, Или кіші несе үшін машина алайды. жуасың. Машинаны алайды. Анда гаражны утырға, һәр көнне кеше нәседәрендә алмаштырга гел. Еме ул теге синең бер дустың кебек инде. Гаиләдән бергә зуррак та. Шулай ат та кебек инде. Мәсәлән, атны карыйсың, ашатасың. Ул мәсәлән теге буран теге Шеңгүз Айтматовның бармы кайсы әсәрендә бар иде ул теге. Анда аты идән һәм аның теге алып баручы, ну, аның хуҗасы. Һәм аты кайда йөгереп китә иде, аны эзли иде. Ну, ягъни ат элек зуррак иде була, дустың иде ул шуңа күрә. Хәзер вакытта машина минем дустым түгел иде. Менә карагыз, Рено Кашкай минем яраткан дустым Кемдер карый шулай. Ну, бит ул шиза. То есть, ну, белмим әйен. В общем, аларга уңышлар телибез. Шуның белән без Колоннар нәрсә эшли менә ат көнендә? Аларга отдельный стөлеме колоннар өчен. Җимагъ гафуйтса, таблеткаларның тәэсир иткәни башлады Рамилгә. Мин аңладым, ни өчен без Рамилнең шуткаларын аңламыйбыз, ә ул безнекен аңламый. Без просто теге төрле татарлар. Юк, просто ул шагыда яшәгәндә вакыт 15 минутка бара. Шакра 15 минуттан безнең шартлардан киләчәк. Просто мин искә аңладым. Мин бу подкастны карап, Мин безнең шуткаларны үлеп утырырмын. А бар теге видео, реакция на видео. Тәбрис, бу әйтә тагын бер. Рамил, син реакция на видео яздыра аласың. YouTube'да шундый канал алып барасың. Безнең һәрбер видеога реакция. Кара, мин Рамилне аңладым. Ул нәрсә, ул ничектер 10 ел элек бездә булган теге татар тормышының признакларын әйтә. Типа сабан туйга чыгу, анда аракы эчү, аннан соң тагын нәрсәләр әйтте ул. Типа машина белән мактану, балаларны аерым өстәлгә утырту. То есть монда инде ул үзгәргән, а ул как бы Рамил әле 10 ел элекеге татар тормышын сагынып яши. Ну, кемдә сохрага Рамил, Монда бит бар икенче, бу монетаның икенче ягы. Әйме? Бар бит ул. Һәр вакытта. Мәсәлән, сез 10 елга шабасыздыр. Шундый әйбердәген уйлагыз, егетләр. Бәлки берәр ниндидер это слово пастыря прозвучало. Золотая середина дигән алтын уртасы бардыр. Алтын уртасы да бар. Бүтән җирдә әзрәк теге уйлап алырга кирәк бит аны. Сиңа әйдә шаяртны теге 10 елга алга чабып та түгел, аркада чабып түгел, теге алтын урталык табып уздырга телибез. Шуның белән безнең подкаст тәмам. Кайна казан, кайна казан, кайна казан, кайна казан.